Үзең белгәнне башкаларга да өйрәт. Яхшылык эшләүнең гап-гади формуласы саналган әлеге гыйбарәне ничек итеп тормышка ашырырга? Бүген бу сорауга җавапны танылган татар журналисты Әлфия Самат белән бергәләп эзләрбез. Актуаль әңгәмә сәхифәсен журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Әлфия ханым. Хәерле көн, Миңназым. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Башкаларны үз артыннан ияртер өчен иңлек башта үзеңә күп белергә кирәк, үзеңә күп өйрәнергә кирәк, диләр. Татар матбугаты белән якыннан таныш татарстанлылар Әлфия Самат дигән журналистның кыю язмаларын әле бүген дә хәтерли торганнар дип уйларга кирәк. Менә шундый эшкә алынуыгызга, башкаларны дингә чакыруга алынуыгызга сезгә нәрсә сәбәпче булды? Журналист булуыгызмы, әллә башка төрле сәбәпме? Беләсең, Миңназым, мин бит китапларда язган кеше. Көн сай уйланам шулай. Китапларны язган булам инде, мин мәкаләләрне язган булам инде, минем бу әйберләрне кем укыр микән дигән әйбер мине бик борчы килергә. Шул күзлектән караганда мен ничек кенә шушы үзебезнең телебезне популярлаштыру, телебезнең дәрәҗәсен күтәрү буенча нәрсә эшли аламсың мин? Мин пенсиядан булсам да, минем бит әле каләмем пенсияга чыкмаган. Узган ел, менә Рамазан аена кергәч, үземнең инициативам белән генә чатларда игълан иттем, мин ничек намазга бастым дигән конкурс. Менә миңа беркем дә кушмады, беркем дә миңа тәкъдим итмәде. Бары тик үземнең күңелем кушуы буенча гына шуны тәкъдим иткән идем. Ана Мөслимәләр берлеге җитәкчесе безнең Наилә ханым җиһанчына күтәреп алды. Әйдә, булдыр алсаң, эшләп карыйк әле дип инде. Шулай дип без булдыр аны эшләдек. Язмалар арасында бик нык көчле язмалар бар. Җылап кайтырган һәр язмалар. Менә әйтәм, намазга баскан кеше нилектән намазга килә икән дигән шундый уйлар килеп чыкты. Шулай дип без аны Йомак Асаглык Корбан бәйрәменнән соң Йомак Асап Диния нәзарәтенең һәм шушы Татарстан Мөслимәләр берлеге җәмгыятенең рәхмәт хатларын һәм истәлекле бүләкләрен тапшырып шулай башлап киттек. Быел инде, быелгы Рамазан вакытында мин моны киңрәк масштабта бер ай дәвамында язмаларны җыйнап алдык. Быел мин көткөнгә караганда күбрәк язма килде. Бу хәтле булыр дип уйламаган идем. 84 язма килде. Бу үзләренең намазга басулар дингә килүләр турындагы язма инде. Бу һәр кеше үзенең ничек итеп намазга басу тарихын язган. Беренче намазга түгел, ничек итеп нилектән ул намазга килгән. Һәр кайсы гыйбрәтле язмалар, иштәлекләренә килгәндә бик тирән иштәлекле мәгънәле язмалар күп. Башкаларны уйландырырлык итте. Әйе. Максатыбыз безнең беренчедән татар телебезне күтәрү булса, икенчедән менә шу бүгенге көнгә хәтле 70-80 яшенә җиткән әбиләрнең дә намазга баса алмый йөргәннәр бар. Намазга басырга кыйсынып йөргән, ялып йөргән, нәрсәгә иртәрәк алып йөргән, кемдә пенсиягә чыккач басырмына дип йөрүчеләр бар. Менә шуларга да бер этәргеч булсын дип, шушы икенче максаты шушы инде, шушы нияттән чыгып эшләнгән әйбер иде бу. Кемнәр нәрсә дип язалар? Контингент инде хәзер. Язмаларның контингенты төрлечә булды быел. Менә бер 20 көннәр үткәннән соң бер ифтарда миңа сүз бирделәр дә, шушы конкурста сөйләдем дә, анда әйттеләр инде, әгәр дә балалар да катнаша торган булса, әйдәгез балалар өчен дә оештырыгыз әле. Балалар өчен үзебез спонсор булыр идек, диделәр. Шулай дип без анда 10 көн калагына балаларга да җибәргән идек, балалар да ясыналар дип 11 баладан язма килде. Алар арасында 3нче класс баласы да бар, 10нчы класс баласы да бар. Менә бүгенге тамашачыларыбыз, телевизор караучылар уйлап утырганнардыр. Әле кайчан гына җир җимертеп, журналистикада исем ясаган Әлфия Самат үзе дингә ничек килде икән, үзенең дингә килү юлы ничек булды икән дигән сорау килә торган башларына, шул сорауга да җавап килеп китсәк иде. Минем дингә килүем ул һәр вакыт күңелдә булгандыр инде, чөнки минем бит бабаем мулла иде, авыл мулласы. Ул 5 вакыт намазын калдырмый, фанатикларча дингә бирелгән бабай иде. Һәм без дә аңа карап кичкенә чагыннан дугаларын өйрәнгән идек. Кисәсендә конфет перәнлеге була торган иде. Әби белән бабай икесе бергә урталарны яткыралар иделәр, безгә шул дугаларны өйрәтәләр иде. Менә шул дугалар безнең һәр вакытта унытылмады. Алар һәр вакытта күңелдә яшәп килде. Ләкин без бит инде пионер, комсомол, коммунист да булырга туры килде. Хезмәтебезнең таләбе буенча. Шуңа күрә аларны безне бабайлар хупламадылар әлбәттә, ләкин
мәктәптә бер төрле, эшләмәкә, мәктәптә бер төрле, өйдә бер төрле тәрбия. Ләкин менә үсә төшкәчтән, вакыты җиткәчтән өйдәге тәрбиянең чынлап торып көчлерәк булганлыгын аңладым. Шулай дип менә эшләгән вакытында да мин иртәлек ишел намазларын укыйдыр идем. Ана мин эштәгеләр дә белмәделәр. Эшләгән вакытымда да. Аннары соң 2005 еллардан 5 вакыт намазга да күчеп, 5-сендә укый башладым. Әлхәмдүлиллаһ, менә үзем өчен җан тынычлыгы бик рәхәт мизгилләр ул намазга басу. Саваплы эшегез дәвамлы булсын, Әлфия ханым. Алга таба да дәвам итегез эшегезне, башкалар белән бүлешегез. Һәр кайсыбызга да үзебез белгәнне башкаларга өйрәтеп, дөньяны көчебездән килгән кадәр матурлар өчен яшәргә насыйп булса дигән теләктә бүгенге сезнең белән сау булышам, исәнлектә күрешик.